Резида Вәлиева шигыре. Һәйкәлләр янында. Мәйданнар ягына кешеләр агыла. Ялкындай уйнаклап байраклар кагыла. Кешеләр агыла һәйкәлләр янына. Кешеләр ничә ел улларын сагына. Бик урау булдымы җиңүнең юллары. Ничә ел көтеп тә кайтмады уллары. Мәңгегә калды алар тынычлык сагында. Сагышлы күзләрдә инҗеләр чагыла. Зур бәйрәм тирәли моң йөри шым гына. Кешеләр улларын хөрмәтләп тын гына башларын игәннәр һәйкәлләр янында. Кайгылы йөзләрдә горурлык чагыла. Бүген ул балалар бәйрәмгә килмәгән. Тик алар ватанны дошманга бирмәгән. Тетрәгәч яралар онытылсын, калсын дип, туган җир күкрәге иркен тын алсын дип. Балалар калдылар тынычлык сагында.